Hürmetli televizor караучылар. Bu günlerde Tatarstan Respublikasında kütüp alıngan Saban toylar gürley. Biz ise topşırığımızı devam etip, ılı hem kişi şıngar avullarında Saban toyga birine jiyu vakitlerin sizge kürsötüğümüzüne devam eterbiz. Burungu babalarımızdan bugünkü günge kadar saklangan bu görünüş her kimnin көңелен dulkunlandıran yaşık gelip kayda. Avul yaşları ülkenlerden ıtkan avul kilerin jırlap uramlar boylap uzalar. Nişik көңілі bit, eydegiz birgeleşip karab etik. Saba rayonu Doska tügel düşmanlara Dilemin ayrılığını Doska tügel düşmanlara Dilemin ayrılığını Fenzavay Yabay Fenzavay Şuşvay itik saban tuyne Yitulere mikanle Әлеге героебыз Фәрит Шәймардановқа келгенде, язмыш аны Ханты-Мансийскінің автономиялы округының Сургут шәһәре белән бәйли. Ул анда тракторда, геологлар бригадасында тайгада хезмәт куя. Алга таба мастер бүлек башлыгы булып эшли. Шәһәрне яшелләндерүгә, ямьләндерүгә зур хезмәт куя. Татар җәмгыятендә дә хезмәт эшчәнлеген алып бара. Сабан туйларын оештыруда бик актив катнаша. Татар көрәшен күтәрә. Татарстан Республикасы физик культура һәм спортны үстерүдәге хезмәтләре өчен күкрәк билгесе. Бүтән дөнья татар конгрессы иҗтимагый берләшмәләренең халыклар берлеге медале иясе Фәрит әфәнде Шәймарданов күп тапкырлар Сургут Сабан туе батыры. Менә 40 елдан соң кире туган якларына, гаиләсе белән әйләнеп кайта. Шынлап та үсіп жеткеш, таралыштық қыш балалары кебек. Мен өзім мына шушы Улы Шоңар авылы Саба районында 61 елны 8 ноябрендә тудым. Шушы авыл мәктәбендә укыдым, Улы Шоңарда укып, армия сафларына киттем. Армия сафларына кайткач, авылны ташлап, чит җирләргә чыгарга туры килде. Анда 40 ел сәяхәттә булып, эшләп кайттык. Яшь вакытта инде ул бик кайтасы да килмәгән шикелле авыл җиренә. Бер 40 яшьләрдән узганнан соң инде күңелдән чыкмый гел авыл ягы үзе тартып тора. Шунда туып үскәч, ул Миша буйларында уйнап үскәч, аны авылның суларын, чишмәләр сулары эчкәч, авылга үзе тарта. Яшь үткән саен авылга кайтасы килә инде менә шул. 40 елдан соң туган нигезгә кайтып, менә шушы нигезебезне яңарттык, үзгәрттек. Әти-әниләр яшәгән нигезебезне бу гармунга өйрәнүнең сәбәбе шул булды инде. Безнең урамда без яшь вакытта бөтен өйдә яшь малайлар уйныйлар инде безнең ниде. Шуннан соң әти мәрхүм әйтте инде, миңа 100 сум акча бирде дә, менә кибеттә баян бар, шуны алып кайт диде. Син дә өйрән баянга диде. Мин шатланып киттем инде, алып кайттым баянны. Аннары баянда әзрәк уйнарга өйрәндек инде, үзебезчә матур итеп уйнадык. Концертлар куярга йөрдек. Гармунда уйнауы бит рәхәт, күңелләр тынычлана. Менә эштән арып кайткач,
Гармунны кулга аласың, уйныйсың, бүтін арулар бетә. Балалар да кайталар, алар белән җыелышып бергә кайсыбыз җырлый, кайсыбыз бии. Алар белән бергә җыелышып ял итәбез. Бала чакта сабан туйларда көрәшәдер инде без. Безнең менә авылда хәзерге вакытта мин әле шулап караганым, 15 мастер спортына бар көрәш буенча. Безнең Шыңгар халкы җырга, моңга оста инде бит оста җырлыйлар. Безнең авылдан күренекле чыккан остазлар да күп инде бөтенесе. Без бәхетле инде бу авылда яшибез. Аллага тигез яшьләр дә тарта, менә гармунда, баянда уйнаучылар күп, җырлаучылар күп. Хәзер телевизорлардан да күрсәтәләр, Олы Шуңгар кызлары, малайларын бөтенесен, Аллага шөкер. Менә бу шушы гырыф-гадәтләребез безнең сакланып калсын иде. Балаларыбызның балаларына да барып, алар да шул үзләренчә үткәрсеннәр иде безнең гырыф-гадәтләрне саклап, безнең юлдан үтсеннәр иде. Амин. Күмбәләңгелләргә кунса гөлләр тимрәләмикән. Күмбәләңгелләргә кунса гөлләр тимрәләмикән. Унда миндә сагынганда күмбәләгем түгәрләгем асыл. Бишем санды башым җырлап җибәрәм. Үзебезнең яшь егетләр белән дә танышыр вакыт җитте. Алар инде кичкенәдән бирнә җыю көннәрендә бик актив катнашалар. Сабан туйларны ел саен зарыгып көтәләр. Әхмәтов Ринал бәләкәйдән көрәш белән шөгыльләнеп үсә. Икенче егетебезгә килсәк, Булат Галәвиннең бабасы бик яхшы итеп тальянда, гармунда өздереп уйнаган. Бу сәләт аның оныгына күчкән дисәк тә ялгыш булмас. Имтиханнар елы булса да, баянда уйнавын үзми, күңелемне тынычландыра ди Булат. Егетләргә уңышлар гына теләп калабыз. Мен кичкенәдән татар милли көрәше белән шөгыльләндем. Авылыбызда сабан туйларда катнашып, ел сайын призлы урыннар алдым. Үзем Олы Шуңгар авылы урта мәктәбен 10-нчы сыйныфын тамамладым. Минем бабам Рафаэль, әтиемнең әтисе гел көрәшче иде һәм тальян гармонда өздерергә ярата. Шуңа кызыгып мин дә көрәшергә булдым һәм хромкада уйнарга өйрәндем. Үзем бик җырларга яратам, гармонда уйнарга яратам. Әле гармонда уйнавыма ярты гына ел. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, җырларыма кушып җырласам. Каршы төшмәсеңме йөрәгеңне, мәхәббәтем белән чорнасам. Минем тормыш сукмагымнан, риза булырсыңмы үтәргә? Аерылганда вәгъдә бирерсеңме, кабат кайтуымны көтәргә? Авылыбызда ел сайын бирнә җыябыз, яулыклар җыябыз, бик теләп катнашабыз үзебез. Безнең бу гырыф-гадәтебезгә яшьләр тартылырга омтылып тора. Әле алга таба да шайтып, күңелле матур иттереп, шайтып бирнәләр җыеп йөрергә язсын. Мин шулай ук Олы Шуңгар авыл егете, Олы Шуңгар урта мәктәбенең 9-нчы сыйныфын тамамладым. Экзаменнар елы буларак та инде без мәктәптә көн сайын экзаменнарга әзерләнәбез. Мәктәптән арып кайткач, ял итер өчен гармун суздырып алам, үземә рухи көч алам. Шулай ук минем әтинең әтисе
Итальян гармонда бик оста уйнаган, ләкин мин аны кызганычка каршы күрә алмадым. Мин үзем Теләче сәнгать мәктәбен бетердем, баян бүлегендә укыдым. Киләчәктә бәлки мин шушы һөнәремне дәвам иттермен дип уйлыйм. Әйдә, Ринал, бер гармоннарда өздереп алыйк әле. Әйдә, дустым! Мондый йолаларыбыз әле сакланып, буыннан буынга күчсә иде. Әлеге героебыз үзен белгәннән бирле бирнә җыюда катнаша. Инде аның быел юбилей елы, 70 яшь. Әти-әнисе аны җыр-моңга гашык кешеләр булган. 4нче сыйныфта укыган чорларда әтисе аңа гармун сатып алып бирә. Шуннан аның кулыннан гармун төшми. Хезмәт юлын ул колхозга багышлый, анда тимерчелектә, игенчелектә эшләп лаеклы яла чыга. Мин әти-әниемә олы рәхмәтлемен. Менә ничек күңелле бит гармунда уйнавы. Аллаһка шөкер ди ул. Героебыз Габделхамид Мәлик улы Шихапов. Мен өзім мына Ұлы Шоңар ауылында туып өстім. Алла берса мына 70 яш тула. Шихап Хамид деген кіші болам. Көп кенә шараларда шулай яшьтән гармон уйнап катышып йөрим инде. Мен өзім мына 4нче класстан инде гармонда уйный башладым. Заман туйларда уйныйбыз инде гармоннарда белән елда бер елда калдырган юк. Һәр вакытында уйнап йөрибез. Ойлап бездә гармон уйнаучы юк, әни мәрхүмә бик матур җырлый. Әти Светловскийга кунакка барган, Белорус гармон алып кайтып берди дә, шуннан өйрәнеп уйный башладым мин аны. Әнине җырлата да емгел. Беренче уйнаган ки, әгрә яз көне әниләр бәйрәме, хатын-кызлар яз бәйрәме 8 март айында шунда әле яңа гына чыккан җырлыйм әнием турында дигән җыр инде ул. Шуны өйрәнеп әнигә 8 мартка бүләк иткән. Ул шунда күңеле тулып әни җырлаган иде. Allah versə gələcəklərdə də mənə şulay garmon monları sünməysə, yıl sayın zaman turlarda da şulay oynab, davam ettirən nasip olsan elə. Инде менә бирнә җыюлар тәмамлангач, бар халык Сабан туй көннәрен көтә. Ерак җирләрдән, шәһәрләрдән туганнары, якыннары кайта. Һәм барысы да Сабан туй үтә торган мәйданга җыелалар. Ә мәйданда исә гармон тавышы яңгырый. Иң мөһиме, күкләребез аяз, илләребез тыныч булсын. Киләсе елларда да шулай бәйрәмнәребезне исән имин генә каршы алырга язсын дигән теләктә калабыз. Инде Саба районы Олы һәм Кече Шыңар авыллары белән саубуллашабыз.
Киләчәктә Саба районының гармунчылары белән таныштырырбыз, аралашырбыз. Киләсе героебызга килгәндә гармунга гашык кеше. Чөнки әтисе үзе дә кечкенәдән тальянда уйнаган. Сугыштан яраланып кайткан чагында да кулында тальян гармун булган. Героебыз хезмәт юлын төзүчелеккә багышлый. Быел үзенең 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Бүген дә әле хезмәттә ул. Дамир Шәрифулла улы Гыйсмәтов. Менә минем кулымда мәрхүм әтием сугыш кырларында җәрәхәт алып, Нижний Новгород госпиталендә дәваланган вакытта базарга чыгып, гармун ясаучы остадан сатып алган гармун. Бу минем өчен бик кадерле ядкәр. Минем әтием дә Шәрифулла Исхак улы, әнием дә Шадия Исхак кызы гармунда уйныйлар иде. Biz гаиләдә 5 бала үстек. Тәтеш районы Сейіндік авылында. 2 абыем, икесе дә гармунчы иделәр. Алар бик оста, тальян гармунда да, баянда да уйнадылар. Мәрхүмнәр кызганычка каршы, менә хәзер миңа калды инде ядкәр булып бу әтиемнең сугыш кырында бер аягын калдырып, гармун алып кайткан гармуны. Мин үзем 10 классны бетереп, Дасапта, Тәтеш шәһәрендә укыган вакытта, ялларда авылга кайтып, гармунны абыем инде ул вакытта армиягә киткән иде. Аның гармунын алып, баянны беренче тапкырлар кулга тотып уйный башладым. Аннан соң инде армия сафларында хезмәт иттем. Анда да баян уйнарга мөмкинлек булды. Аннан студент елларда инде яшьләр бергә җыелып, гармуннар уйнап, җырлашып, биеп, мотор иттереп, күңел ача идек. Менә хәзер соңгы вакытта әле 1 ел гына, 2 ел була торгандыр, шушы тальян белән кулыма алып уйный башладым. Халыкта шундый әйтем бар. Кеше китә, җыры кала диләр. Безнең гаиләдә мәрхүм абыемның армиягә кадәр алып кайткан баяны бездә ядкәр булып калды. Миңа гомер юлында ул һәр вакыт юлдашчы булды. Менә Казан кичләре яшьлеккә алып кайта. Менә һәр яшь кешегә дә хас булганча, яшь вакытта мин дә гармун уйный булачак тормыш иптәшем Рушания белән таныштым. Ул безнең күрше авылында туып үскән кыз, уңган.
шибәр, мине армиягә кул җавыклар беріп затып қалды, тугры булып көтеп алды. Аннан соң инде авыл хуҗалыгы институтында укыган вакытта без гаилә кырып җибәрдек. Беренче балабыз 4нче курста укыганда дөньяга килде. Аннан соң инде институтны бетереп, авылга, үзебезнең туган авылыбызга кайтып, авыл хуҗалыгында хезмәтебезне башладык. Ул кибетче булып эшләде, мәрхүмә. Аны хәтта безнең дәүләтебез хезмәтен югары бәяләп, ат казанган сәүдә хезмәткәре дигән исем бирде. Казанга күчеп килгәчтен дә 40 ел бергә гомер иткән иптәшемне югалткан вакытта миңа һәр вакыт шушы баян, гармун тугры юлдашчы булды. Мәрхүмә Рушаниямның урны оҗмакта булсын. Ул миңа 2 бала бүләк итте, малай һәм кыз. Алар үзләренең сиратында оныклар бүләк иттеләр. 3 оныгым бар. Без бергә җыелган вакытта гармун уйнап, бергә искә алып, моңланган вакытта моңланып, күңел ачканда күңелле иттереп, гомерләрне дәвам итәбез. Менә күптән түгел генә әле минем туган көнем, юбилеем булып узды. Улым белән кызым шул уңайдан миңа Казанда яшәп, гармуннар остазы мастер Айрат Харисовтан тальян ясатып махсус миңа бүләк иттеләр. Мин ул гармунны кош тоткан кебек шул кадәр куанып, шатланып, кулыма алам да уйнап җибәрәм. Күңелләрдә тальян моңы бер кашанда сүнмәсен, сүрелмәсен. Куллардан тальян гармун төшмәсен. Без менә шушы тальян гармуннарның моңнарын тыңлап үстек. Уйнап дәвам итәбез тормышыбызны. Балаларга, оныкларга дәвам булып, яткәр булып, шушы тальян моңнары һәр вакыт яңрасын иде.